Хәерле көн исәмсез, хөрмәтле коллегалар, без Ринат Рахматуллинның концертына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Әлбәттә, Ринат абый үзе автор башкаручы, популяр җырчы һәм аның концертный директоры һәм сценаристы Эльвира Хамматова бүген бездә кунакта һәм сезгә сүз биргәнче иң беренче итеп кыскача гына видео карап алыйк. Можно видео, пожалуйста, на экран. Булды инде бу дөньяның ак чагы, кара чагы. Дер селкетеп алган чагы. Тәгәрәп барган чагы. Булды инде таш күтәрмәс кайгылар башка төште. Су сорадык, ут бирделәр, ялкыннан йөрәк пеште. Булды инде гаепләрнең хактан күп нәхаклары. Дошманнарның алдыбызда биеп йөргән чаклары. Булды инде рәнҗүләрдән күңелләр чатнап туңды. Якут бозларына ятып елаган чаклар булды. Тик булмады эзләгән чак юлларның җиңелләрен. Сырт сынса да сер бирмәдек, егылдык, җиңелмәдек. Тагын булыр бу дөньяның ак чагы, кара чагы. Бер иркәләп алу өчен мең тапкыр камчылавы. Гомер буе калсак иде, тормышта көчле булып. Хәтта маңгайга язылган язмыштан үстен булып. Рәхмәт, Эльвира, иң беренче булып сүз сезгә. Белүемчә, сез гомумән Ринат абыйның концертный директоры булыргамы, булмаскамы дигән сорауда туган. Ни өчен ризалашырга булдыгыз? Кайчан гомумән танышу тарихыгыз турында сөйләп китсәгез иде һәм әлеге концертның сценаристы буларак аның концепциясе нәрсәдә, аның нигезе нәрсәдә? Сез Казан гомумән тамашачыга нәрсә әйтергә телисез? Микрофонны кабызып. Мында бит әле беренче тапкыр гына шуңа күрә мондый зур пресс-конференцияларда чыгыш ясарбыз дип уйламаган идем, дөресен әйткәндә. Рәхмәт. Әйе, барлык коллегаларга, барлык журналистларга, турыдан-туры трансляцияны караучыларга, Ринат абыйның иҗатын яратучыларга нәрсә дип әйтәм, әйме? Безнең танышу тарихын әгәр төптәнрәк, элеккегрәк, мин бәләкәйрәк вакытка әйләнеп кайтырга тәкъдим итәм, чөнки мин үземне белә белгәннән бирле җырлыйдым һәм шушы вакытта хәтерлим әле җырчы булырга дип хыялланып йөргән вакытымда Ринат абыйның репертуарында булган Кортай мәләнкәй җырын башкарып, һәр вакытта моңланып йөридем. Мин аны шул еллар үткәч, әлеге кешенең менә шулай итеп концерт директоры булып, аның концертын оештыруда үз өлешемне кертә алырмын дип уйлап та карамаган идем. Һәм кастинг үткән вакытта, сойлап алу этапларын үткән вакытта зур сәхнәгә чыгыр алдыннан инде бу. Мин шушы кастинг вакытында әлеге җырны башкарган идем, Кортай мәләнкәйне. Бәлкем, менә шушы минем тормыш этабымның бер өлешендә әлеге җырның да бик зур йогынтысы булгандыр дип уйлыйм мин. Еллар үткәч, кабаттан шушы Кортай мәләнкәй җырына әйләнеп кайтып, аның авторы белән менә шушы рәвешле эшләргә насыйп булды. Һәм инде нәрсә әйтәсем килә? Гомумән тормыш китабы дип атала безнең быелгы концерт сезонының исеме. Юкка гына түгел, кайберәүләр бирде шундый сораулар. Бу бит инде Ринат абый репертуарында булган иң искерәк дип әйтик инде, әйме? Яңа түгел. Бар яңа җырлар, бар иске җырлар. Искерәк җыры. Һәм ни өчен сез әлеге концерт программасын нәкъ менә шушы исем белән атарга булдыгыз диләр. Беренчедән, ул бүгенге аның халәтен тулайым тасвирлап бирә торган җыр. Һәм тормышында булган барысында тамашачыга сөйләүне нәкъ менә шушы җырдан башлыйсы булдык без. Тагын нәрсәләр белән аерылып тора дигән сораулар, әлеге концерт программасы нәрсәләр белән аерылып тора? Безнең максатыбыз әлеге концерт программасында шоу, утлар, фейерверклар ясап, бер көтү биючеләр чыгарып, артистның үзен кайдадыр. Мин хәзер берничектәген башка артистларны кимсетү йөзеннән әйтергән сүз түгел бу, бары тик мәгънәви ягына, концертның мәгънәви ягына күбрәк басым ясарга теләдек. Һәм монда соңгы елларда концерт программаларын күп карадык.
булды. Һәм менә шундый тенденция яши бездә хәзерге вакытта. Артист менә үзенең ички дөньясы белән, фикерләве белән, уйлары белән, хис кичерешләре белән артка планда кала. Ничектер менә белмим, менә бу ясалган бөтен нәрсәләр матурлык өсти әлбәттә, әйме, тамашачыга да бәлкем кирәктер, күпме дә булса шоу программа булу, әйме. Тик менә артист үзенең менә шушы җырлары белән, халыкка җиткерәсе килгән сүзләре, фикерләре белән югалып кала сыман тоелды. Безнең концерт программасында Ринат Рахматуллин моңа кадәр ачылмаган яклары белән ачылачак. Үзенең яңа кичерешләре белән, ә монда кичерешләр төрле булды. Бу турыда инде без генә түгел, сез дә яхшы беләсез. Монда тормышының төрле якларыннан алынган. Бу гаилә ягы да, төрмә тематикасы да бар, бер өлешендә аның ички дөньясы белән аралашуы да. Һәм иң мөһиме аерылып тора торган ягы дип мин әйтер идем. Белмим, бу турыда Ринат абый әйтеп бетергә ярый микән? Концертның башында менә шушы әле без сезнең белән генә уртаклаштык бу интро белән, әйме? Казан тамашачысына без аны бүтән әле ясап бетереп тәкъдим итәчәкбез. Шушы рәвешле тамашачыга яп-яланаяк ничек бар шулай, уйлары, кичерешләре белән, шушы борчулары белән тамашачыга шушы рәвешле ничек бар шулай чыгачак. Менә бу миңа калса аерылып тора торган яклардыр дип уйлыйм. Шындырсың әйткән концерт программагызны яп-яланаяк дип атамадыгыз дигән сорау туа монда. Ләкин алайда менә син әйтеп киттең, яңа яктан ачылачак. Кайсы яктан? Беренчедән аны халык автор башкаручы дип тәкъдим итәләр. Тик шулай да менә аның никадәр җырлар иҗат иткән беркем дә белми. Безнең концертта 17 җыр яңгырый. Үзе җырлаган гына. Үзе җырлаган. Гомумән ничә җыр? Башка авторлар, башка җырчылар да башкарган. Ринат Рахматуллинның ничә җыры бар? Татар антологиясе. Ринат абый. Әйе, үзең сөйтегез. Бүгенге көндә хәерле көннәр, хәерле журналистларыбыз. Айшан ханым, бүгенге көндә минем 200-ге якын җырым бар. Аның күбесе дөньяга чыкмаган. Бу минем 91 елдан башланган иҗат тормышымның җимешләре дип әйтәсем килә. Минем җырларны инде мин үзем җырчы булгач, автор башкаручы булгач, бик теге кешеләргә бирәсем килми җырларны. Үземә чөнки кирәк. Әлфиназ Гамбай җырлы минем җырларымда, Рөстәм Закиров, Рафаил Латыповлар, мәрхүм инде Эмир Сулейманова, яшь җырчылар, Алина Даутовалар, илгәрәйләр менә шундый җырчылар минем җырларны җырлыйлар дип әйтәсем килә. Зәйнәп Фәрхетдинова. Но мин үземә күбрәк калдырам җырларымны. Шуңа күрә дә, потому что үзем концертлар куям, үзем чыгышлар ясыйм. Кешегә биреп, менә күп сырлар Татар эстрадасында Ринат абый бер җыр язып бир инде, бу җырны миңа сат инде, бу җырны миңа бир инде. Но мин бирергә тырышмыйм менә шул. Аңлашылды. Алайса, Ринат абый концерт программасын яңадан кайтыйк. Соңгы булган вакыйгалардан соң төрмәдән сез бик күп, 7 җыр язылган дип интервью бирдегез. Аның 7-се дә концертта яңгырыймы? Яңгыраган ишакта кайсылары һәм ни өчен нәк алар? Төрмәдә утырган инде минем бөтен Россия белә. Ул яшерен батырын түгел. Теге нәрсә әйтәсем килә. Һәркемнең дә ялгышы була. Ялгыш була инде ул. 4 аяклы атта абына арага беркемне изостыраков мин күп инде интервьюлар бирдем бу турыда. Менә төрмәдә дип инде колония поселение дип атала. Колония поселениедә вакытта да мин тик тормадым. Гомумән әйткәндә, теге тыюлар булса да, миңа синтезаторны алып керергә рөхсәт бирделәр. Теге все-таки популяр җырчы булгач инде үземнең аппаратураларын даже алып кирдем колонияга. Концертлар куйдык. Һәрбер даталарда теге календарь даталар бар бит. 8 мартта теге яңа ел бәйрәмнәренә барысына концертлар куйдык. Менә шул шунда булган вакытта мин дәрестән 7 җыр яздым. Аның барысы да дип әйтеп була, барысы да гомумән минем тормыш иптәшемә багышланган җырлар алар. Чөнки шулай бәйләп китәсем килә. Мине иң поддерживать иткән, миңа көч биргән шул колонияда булган вакытта да ул бит әле иҗат кешесенә андый теге рамкаларга ябылу бик авыр ул. Менә мин беренче көннәрдә синтезаторга утырдым, колонияда язырга җыр, минем күңелемә илһам вообще килми, вообще юк. Юк вообще, потому что авыр анда андый түгел.
No, benim tırmış iптәшем Динара telefondan сөйләшеп, миңа этәргеч биреп, минем içki dünyama менә шундый бер серле сүзләре белән, үзенең мәхәббәте белән миңа шуннан биргәннән соң, мин иң беренче җырымны яздым. Türmeden hat diye atalan o an конечно ismi birlikte ağır kabul edilen no anda türme turunda bir yazılmagan anda yazılgan benim sözleri kişinin abanığı kişinin yalgışığı hem benim şu türlü situasyon bulganda da muhabbet qutqarib qala muhabbet jingib chiqa muhabbet bo'lgandagina shun muhabbet bo'lgandagina kishi bütün qiyinliqlarni jingib chiqa degan so'zlar anda shunga ko'ra shu birinchi yil men turmadan xat degan bo'ldi. Konsertda bo'lacakmı? Konsertda bo'lacak, обязательно. Siz mine Dinara turunda o'zingiz de söylep gittiniz. Kişi internetda da bir zor intervyusu chiqqan ko'rdim. O'zi de birida, o hozirda sizga kuch berib o'tira oxiri. Tanışu tarixi, siz turmaga kelganda sizning endi nikohingiz bor edimi? Da, biz nikahlaşkanıyıq, nikahlaşıp meni endi o'ltirmaga zatıp kaldı. Zatıp kaldı deyip ağır aytilayında. Cevap göz yaşları ve meni zatıp kaldı. Hem aktık gününe kadar meni şu 6 ayını gitti. Men atma sayın svidankalara keldi o. Svidankalara keldi. Telefonda biz bir kaçına düşmedik. Bütün şartlarımda, bütün kaygımda, bütün vaproslarımda gül anana aşağı oldu. En yakın kişim, en kaderli kişim, en yaratkan kişim. Andağı oturgan kişilerge mene şunday yılılık, şunday tege aralaşu yetmegeni sizler bitindi. Eminden de yayvereceğim. Потому что benim dinarım Yanım her vakti meni üzerine jalılığı bilen meni her vakti podдержать ettirdi. Anda bitinde telefonlar tizilgen, сөйләшкәндә, telefondan сөйләшәсең bitinde. Мен Динар белән сөйләшәм, başka осужденный инде, başka анда хатыны белән сөйләшә. İşitелә bitinde, кайбер хатта әрләшеп тә китәләр, спорлашып та китәләр, кычкырып та җибәрәләр. Бар bitinde төрле агрессивный кешеләр дә. Шуңа күрә мин Dinara bir katı da rahmetli. Minden de evle bulmadı. Amin. Allah'a şükür. Rahmet edeceğim yani bir katı. Dinara konsertda da ko'rinacak mı yok mu? Dinara konsertda ko'rinacak mı yok mu? Ne ansın? Biz anlamında ko'rib o'tiramiz, tomoshachi. Sahna ortida ko'rishak, ekranda ko'rishak. Ekranda ol bo'lacak, ham sahna ortida bo'lacak. Bu prostamda bir nüans var. Dinara тоже жырлый. Da jırlı. Bu sekretli min birinci yaşam. Şuna göre de bu konsertimizde indi bizim min türmeden duet yazıp çıktım. Biz anımdan duet başkaracakız. Bu konsertte değil, kilesi konsertlerde min anan Allah kuşsa benim etken kalınında oturganda nezirim var. Dinara bilen birge sahnede şu duetini başkarıp tamaşaçılarını şartlandırıp hemen şunda da indi şun tanışı bulur diye Uylab taramalıyım. Anı yüzde bilmediler ama. Demek ki daha bir gaile dueti orta şak degan söz bu. Tatarstanisında. Bu bek popüler. Daha birinci sırav konsertda. Jırının ismi de sim bolgandagına min bit baqatlı deb ataldı. Bek simvolik isim. Konsertda da qaysi kollegalarınız çıkış yapacak? Kimlerden alaysa biz köre alalım. Benim en hürmet etken, en yaratkan bizinde yaşlarımızda başta birge turu keleyinde Tatar halkının yaratkan cırşısı oldu olsa Elfin Apa Ezgamı var. Yani hürmet etem o benim yıllarım bilen dünya aşıktı betesim bile. O benim yüzüm bu adam, bu Elfin Apa kayıtıp, beni tavup, minden jırlarıp gitti. Şıraşırmız mı degen jırımını. Benim jırlı yıl Elfin Apa sina bağışladım. Ne narsın yollar katımanlar, tüştede degen jırımını jırlı. Biz ben duette başkarabız Elfin Apa bilen. Konsertte da muhabbette eşik degen jırımla biz duet başkarabız. Elfin Apa'nın bir hürmet edem. Elfin Apa'dan benim hürmet edem. Anarsın bizim de benim yıllarla cover grubu bulaşak. Min yazıklarlık degen. Bana eter yarayı mı yok mu? Onlar nindi jır başkara? Yok, ne sekretini sıra sakın niye? Biz min gazıflarını bir kör atabız. Da. Alar sonra katı. Meskevde biz alar bile menaşlı biz bir banketlarda kubatla sayın Meskevde banket miyim? Atma sayın ileri şöyle göre de min gazıflar bile anda da işliyiz. Yaşlarga bitin yol biriga, yaşlar manatsı tirli, yaktan talantlılar.
Мисләрем китә мин менә теге бездә талантлы инде. Бездә талант, ну яшьләрдә хәзер теге талант башкача. Мин кайбер җырчыларга сал, мин хөрмәт итәм яшьләрдә Илшат Сафин. Бик кадерле хөрмәт итәм ул җегетне. Алар минем җырларым белән үскән балалар, менә яшь чагында без синең җырларың белән үскән кешеләр, Илнат Фархуллин ва менә аны хөрмәт итәм. Яшьләрдә талантлары бар. Молодцы. Тагын бер өстәмә генә кертик әле. Безнең Ринат абыйның аккаунтында социаль челтәрләрдә үткәрелгән кавер бәйге һәм әлеге кавер бәйгенең җиңүчесе Ринат абый үзе сайлап алды аны шундый матур, моңлы, калын тавышлы шундый 19 яшьлек кыз Лилия исемле. Әлеге кыз шулай ук концертта катнашачак. Ул Ринат абый белән җырлыймы әллә үзе генәме? Менә ул моментын уйлап бетермәдек дөресен генә әйткәндә. Ну, мында уйлауның проблемасы в чем? Тональностьлар туры килмей. Ул вообще ла-ла-ла. Мин астарак. Шуңа күрә ул инде ничек әйтим, классика. Мин бит инде халыкчан, үзешчән дирәк. Без концерт турында бик күп сөйләшәбез, кайда кайчан булачак ул? Бүген икесе Теләчедә, өчесе иртәгә Балык бистәсендә 7-8 октябрь көнне Казанда афишасын күрсәтеп алабыз. Бик үзенчәлекле безнең афишада бик күп көч куелган әлеге концерт программасы афишасыннан ук башлап дип әйтәсем килә. Аннан соң безнең 9-ы Яшел Үзәндә, 14-те Ярчаллыда, 16-сы без барабыз Санкт-Петербург шәһәренә, 21-е Сарманда, 29-ы Базарлы-Матакта, әле Ульянда булабыз, Әлмәттә булабыз, бик күп җирләрдә булабыз. Демәк, сез Россия регионнарында да шул исәптән анда яшәүче татарларны да җыячаксыз. Ләкин менә 7-8 октябрь каралы аклы тормыш акмы карамы? Тормышның битендә агыда бар, карасы да бар. Мин инде менә афишага карыйм да, һәрбер кеше уйлыйдыр инде дим. Бу минем фикерем. Аның караяк инде менә шушы колониягә эләккәнчә хәлле, наверное, караягы да булгандыр, ак ягы да булгандыр. Хәзерге вакыттан башлап инде менә шушы минем тормышымның ак ягы гына булыр дип мин өметләнәм инде, өметләнәм. Ümitlerine tüm yani şut kaytalım Allah tilese. No buldu türlü şarkılar. Aytayım ben. Buldu. No mene şu konsertte Rinat Rahmatullinni tamaşaşı başka yaktan отрицательный yağın anlatıp яңа тормышка баскан Rinat Rahmatullinni күрсәтергә телим мин тамашачыма. Мен, потому что 6 ай утырдым, бірде яңғал түгіл. Мен ізләдім. Кім ғайып екен деп, түннер бойы жықламадым. Кім ғайып мені шушы колонияда отыртушы кім ол? Кім болды деп мен ойландым, түннер жықламадым, ерте біле тұрам шул ой. Но мен бір күні уянғаш, көзім ашқаш, мен таптым ол кішіні. Кім мені шушы дәрежеге жеткіріп, шушы колонияға тағып қойушы кішіні таптым яны. Мен дағы концертта да дешекмен. Қазір де журналистқа айта алам. Мені шушы менің колонияға әләгуні, шушы тұрмышыны бұзушы, ол бір гене кіші. Бір кіші ол. Ол да болса Ринат Rahmatulлин. Өзі. Çünkü mında benim tırmışta bir kimde gayb tugul, benim de kaloriye galagülerin gaybi bir kimde tugul, tölkü üzümde. Ben şularını uylamayındı, benim de üzümde. Yana baştan başlayan ikinci soluşumda açıp, şu tırmışka başkaça qarı başladım. Sizge kadar neçe yaş? Ya 54 yaş. 54 yaşta da demek özüңне әле açıp яңадан тормыш башлап була. Була, без проблем. Алайса, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик, алар күптер дип уйлыйм, чөнки пресс-конференция алдында да килүчеләр булды Илгизә. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар һәм Ринат абый. Шәһри Казан газетасыннан Илгизә Галиуллина. Менә концерт турында бик күп сүз сөйләнде. Ничә сәгатькә барыр икән бу тамаша? Беренче сорау. Һәм инде Ринат абый җырларны хәзердә бик актив язам дип әйттегез. Җырчыларда сорыйдыр, ничә сумга сатасыз?
ол жырларын сату, конечно, әрбір композитордың, әрбір авторның ол секрет енді, конечно. Секрет деп қалайын ол. Ну, диапазон. Бізге, мәселен, диапазонны һәр вакытта да әйтеләр. Мәсәлән, иң очсыз җыр дип алдык инде, менә иң минималь сумма нинди? Менә Илгизе, миңа күбесенчә заказ белән чыгалар җырларны язырга, кемдер үлгән, кемнеңдер кайгысы бар, менә шундый авырулар, инвалидлар турында, менә СВО турында миңа язырга шулай чыгалар. Ну андый әйберләрдән мин акчаларга тырышмыйм беркайчан да. Инде теге заказга булса, минем сумма баштана 50 меңнән. 50 меңнән и дальше. Максималкасы. Максималкасы. Кешесенә карап. Концерт ничә сәгать барачак? Безнең антрактта булачак, Теневская бүленеш булачак, 2 сәгатьтә 20 минут булыр дип торабыз. Антракт белән бергә. Юк, антрактсыз. Антрактсыз 2 сәгатьтә 20 минут. Аңлашылды. Чөнки теге мин аңлыйм, хәзер Фирдүстә 4 сәгать куя, 5 сәгатьтә куелган может. Ну, халыкны бик ардырасы килми. Тем более, понедельник, вторник, понедельниктан соң вторник эшкә, вторниктан соң среда эшкә. Шул теге выходной абсолютно 2 сәгатьтә 20 минут это нормальный вакыт уже концерт өчен. Шул 2 сәгатьтә 20 минут эчендә без бөтен әйберне ачып бирәчәкбез тамашачыга. Рәхмәт тагын сорауларыгыз булса рәхим итеп. Сәхнә журналы. Хәерле көн, сәхнә журналы. Ринат абый, яз көне биргән интервьюгызда әйткән булгансыз, Марсель Мәхмүтов белән проект әзерлибез дип. Бу концертка Марсельнең катнашы булмады аңлаучы. Да. Һәм ниндирәк форматта була? Анда алып баручы буламы яки сез үзегез сөйлисезме үз тормышыгызны шул турыда сөйләп китсәгез? Марсель белән без, конечно, эшләргә җыенган идек башта, әле мин анда ул вакытта колонияда утырдым. Минем тормыш иптәшем белән алар бергә чыгып, Марсель, нарсын беренче идеям шунда минем, Марсель белән эшләргә дип. Но инде колониядан чыккач, Марсельнең эше бик тә күп. Бик тагыз мындагы чыккач, 6 ай эчендә шул кадәр дөнья үзгәргәненә инандым. Анда җырчыларның бәяләренә исем китте. Теге банкеттагы гонорарларга исем акылым китеп, просто бер уйлап карадым, әлләмәдем. Вообще эстрададан китеп барагам инде дип уйладым. Почему мен китергә тиеш? Мин чем хуже калган артистларга, җырчыларга караганда. Марсель белән эшләргә уның әйткәненә таба минем вакытым вообще юк диде. Эльвира Хаматова миңа үзе чыкты. Без клиплар төшерәбез, без сценарийлар язабыз. Ну, миңа ул вакытта инде интересно булды инде сценарийлар язу, клиплар. И миңа Аллаһ Тәгалә куштыргандыр инде, Аллаһ Тәгалә әйткәндер, шалтыратып яңадан кире Хаматовага дип. Эльвира шалтыратты, Эльвира мен концертның директоры эзлим. Миңа иң беренче концертный директор кирәк. Минем иҗатымны, минем шушы җырларымны, минем концертларымны таслап, барлап барырга бер кеше кирәк. Мин үзем өлгермим. Эльвира Хаматова. Да, Эльвира Хаматова bilmem buraya yakın oyladı. İlkanla oyladı. İşte dedim, no barırdı. Ya tabii, no mi конечно bir şekillendim de. Знаю вас, знаю ваш характер, знаю ваше прошлое. Но мен sizin konser direktör болуға риза dedi. Hazır İlgir'e түгел, миңа түгел, Динар'a түгел, birimizге de vakit жетмей. Şu kadar şunu işleyiz biz konsertler üstünde, benim obraz üstünde, benim stilistik üstünde, benim kosmetolog'a da paralar sıkıralar bir olamız. Şuna göre da. Böyle şunu diyorlar. Alıp barışı turunda yok. Alıp barışı bulmayı. Çünkü benim tırmışımda benim yüzümden esili alam. Ana alıp barışa taslap. Ben просто sahnede balaşaktan başlap yüzümden tırmışımda bilmegen kişilerge жеткіrecekmin. Nindi bulgan men, kim bulgan men, nişik men barıp жеткен şu derecege, nindi ağır vakıtlar geçirgen, enkeyeti, Туған ауыл турында просто мына үзім сөйлеп бара жатырмын. Анарсын біздің концертта бек сөз бүткасы бек болмай ол.
Главный кіші келе жырларын тыңдара, жырлар арасында, қайбір жыр арасында бір екі генә сөз айтып кетірген мағу мен шундайрақ формат. Көп сөйлеп yolықтырмас үшінге бұл. Теге бар бір концерт болғаш концерт болсын дедік. Ренат абайның ижатын яратушылар үшін шын бейрам болсын үшін біз мұны эшләдек. Бұлай да көп сөйлей, сөйлерге де ярата, матур мәгънәле сүзләре де бар, тамашашыға жеткірді фикірләре де көп. Қысқа гына, ұстағына аның стиліндегі концерт. Yok. Мен ұлғалар өтедем жырламын де. Бүтін вообще жырламай шақсыз. Бүтінлей юк жырламам деп әйте олмайм. Әліге Ринат Рахматуллинның концерт директоры болғанда, концерт директорына жырлау келішме деген фикірді. Но, ансы шулай да бет, но тамашашы сенің жырлағанны ярата. Ярата келді кетті гіне жүрсі болса, ona gaydan da koymaslar, sen jırlısın mı diye, şöyle mi? Monsu için rahmet. Da. Çünkü senin yaşlı sigen yer degen jırın уже şunu kıtaya kalır. Hadi şunu birine bulsa da jırlatırız. Larını bulsa da. Dağın sıravlarınız bulsa, hürmetli kollegalar rahmet edip. Татарын форум Эльмира сұрау сізге міне нешіктір сахнаның сағыну жоқ ма? Өзіңіздің шәкси концерттарыңызды қою идеясы ол бітенде көбіректігі жауаплылық, қағаз іші деп дегенде міне нешіктір сахнаның ижадын сағынмайсыз ма? Ижадны сағынырға кеткенде жоқ бетміннен. Әлігірек мен өзімні сәхнеден башқа көре олмейдім. Сәхнеде бір сәхне, менің шынай yoratып ете тұрған сөзім бар, бір сәхнеге менген кіші қабат ол сәхнесіз еші олмейдім. Мен қазір тұрмышымның шунды итабында мен білмеймін, мен мұны үсіш деп санайым шәқсен. Мен мұны зор үсіш деп санайым, чөнки халық яратқан популяр автор башқарушы бик талантлы кішіні, шушыря үшлі, аның концертларын ұйыштыруда өз кешемні кірте алу, менің үшін бұл дұрысын еткенде дәреже. Шай болғаш, әлігі дәрежені соқлап қаласы келен, әлігі моментта бір реген әдеген жырлысы да келмей дұрысын еткенде, көңіл халәті башқада. Яңандыр үсіш, яңандыр программа турында біз енді ойланабыз, келесі программа хақында, ғайленің қиметлері хақында болсын деп. Мене қазіргісі вақытта бүтінлей башқа яқта юнәлішімде ой фикірлерімді. Шонкірі бүтінлей ижаттан Эльвира Хамматова бүтінлей жырламасмы деген сұрауға жауап бере олмайым қазіргісі вақытта. Болыр енді ол. Тек бәлкі мәғінәлігіне өз уақыты жеткеш, өзімнен нешектір сытып шығарып түгіл. Міне шу. Мен тағын бірнеше сұрауым туды. Косметолог кәді алып барасыз екен, ненде процедураға? Сыры болмаса. Yok, kosmetolog tege не обязательно бит. Başka organlarda var bir tane. Ойсысы. Бұрыннар құлақлар түзеттірмейбіз. Yok, burunlar kulaklar düzelttirmiyoruz. Ну, давай напрямую будем говорить. Benim ayakta biraz vinalar көріне. Şöyle, Emine sahneye yolda çıkarıp durur kile, чтобы şu vinalarını хотя бы немножко biraz жымдырыр için барабыз деп айтамын, шулай деп айтамын просто. Как есть, так и говорю. Çünkü анда bulacak bizim теге экранда основной экран, по бокам прямой не bulacak. Трансляция bulacak. Şuna göre мен теге vinalar ayaklar bilen көрініп тұрасың bilmiyorum. Ham siz mene Мәскеуден қойып кіргенде yok, банкетларда дейгіз, банкет бейесі. Ama ben sırasız. Ben beni bırakayım. Журналистларға ең қызық сұраулар шу енді, кім көп оқыша ішлеген? Кішіні кім сонарға яратабыз ішпіз? Мәскеуде мен тұрам, деп айтайын, 350 мың. Бір шығыш. Бір шығыш деп енді, бір блог енді ол. Один выход, неше минут? Bir saatте tamada ben келем 8-ге 8-ден, может, 9-ші минутта жырлап кетерге могу, 4-5 жарымда. Могу в течение вот этого часа мен жырлап кетерге могу. Мәскеулер, анда бетін Мәскеу дегенше бізде понятие орыс халқын тегі көз алдына кетереміз. Онда татарлар көп еш. Мәскеуде бітінісі Нижгар татарлары, Нижгородскийлар. Мен ең бірінші менің шығышым, мен Татарстан білмейді әлі. Менің сахнеге 1997 жылда мен Нижегородский облыста концерт қойып жүреді мен уже. Мен Татарстан вообще білмейді. Мен Татарстанға шықтым 2009-2008 жылдарда. Нижгарда мен 97 жылдан бері.
Һәм тагын бер сорауны бирмей булдыра алмыйм. Менә сез әйттегез, эстрададан әле китергәме дигән сорау туды. Эстрададан киткән чакта Ринат Рахматуллин кая китәр иде, нәрсә эшләр иде? Ну, понятно, что бизнес, ләкин менә кайсы юнәлеш? Нормальный кешегә инде любой җирдә эш бар инде. Юк, мин эстрададан китмим. Просто бер мизгелгә шунда гына уй килеп алдым. Әйтәм, бигрәк бәяләр кыйбат икән хәзер дигән менә шундый. Бәйләрегез нормальный да. Ну, юк, Мәскәүдә ярар әле бу. Монда Татарстанда да бит әле монда кайбер кешеләр бик күп сорап куя. Әйе шул. Татарстан белән Мәскәү бәясе аерыла. Хайырлы. Аңлашылды. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз булган чакта, әйе. Бер сорау гына бирим әле. Сез бит әйттегез, районнарга чыгып китәбез дидегез. Һәм Казанда Униксның мөмкинлекләре күпкә әйбәтрәк, яхшырак районнарда бу программа шул ук буламы әллә инде кыскартылган версиясе тәкъдим ителәме? Ну, хәзер һәр районда барыбер нормальный экран бар инде. Мин аны монда бит ничек бара. Мин Казан шәһәр тамашачыга күптән үземнең концертымны куеп күрсәткән кеше түгел. Шуңа күрә дә без могли аларганда 10 көндә, 5 көндә шулай бит инде уйлап карасаң. Но бу пока әле Ринат Рахматуллинның яңарыш яңа сулыш белән, икенче сулыш белән ачылган концертын Уникста куябыз без. Шул концертны инде барыбер күрсәтәчәк районнарда шулай бит. Районнарда аерылачакмы гына дигән сорауга булды, әйме? Экраннар була. Бу мини варианты, кыскартылган варианты, бары тик Эльфина апасыз, бары тик кавер группа Мингазовтан калагына. Калган бөтен концепциясы саклана, хәтта әле без артыграк өстәдек җырларны да, сәхнә костюмнары, бизәлеше бары тик мини теге кичерәк вариантта дип әйтегендә. Кичерәк сәхнәгә. Дәйе, кичерәк сәхнәгә корылганрак. Да, мобильный битен экраннар, мобильныйлар, техникалар шуңа күрә дә шул ук була. Банда үзгәреш булмый. Просто Эльфина апаның алып йөрмибез. Тагын бер сорау, мин белүемчә Ринат Рахматуллин махсус хәрби операциядә катнашкан егетләргә дә дигән әйберләр. Әйе, да, менә мин ничек дип әйтәсем килә. Мин тегендә колониядә утырганда да безнең колониyaдан мин 6 ай вакытында где-то 8 кеше китте СОга. Шунда минем бер нәзер дип әйтим, әманәт дип әйтим, минем алай бер әманәтем бар иде. Исән саумыннан чыксам, Аллар ләсә, егетләргә хәлем белеп, егетләргә нинди булса да үземнән ярдәм күрсәтеп, җырлап, концертымны биреп кайтырмын дигән ниятдә чыктым мин. Әле ул вакытта бер дә уйламый идем мин, кем белән барам мин анда, ничек барам, кайсы кеше мине алып бара дип анда уйларым юк. Менә Аллаһ Тәгалә турлый бит, ул минем колониядән чыккач бер дустым барлыкка килде. Фәрит, Фәнис Фәритович, ул инде эшмәкәр, Теләче районының бер биткән колхозын алып, аякка бастырып, шул эш белән шөгыльләнеп ята. Менә Ходай мине белән таныштырды. Ул СФОга миңа кадәр 16 тапкыр барып кайткан. Шулай гуманитарный помощьлар белән. Ринат, әйдә барабыз, мин барабыз. Ничек китәсен, ничек ниләрне сөйләштек тә, мин бер тотылган гына машина алдым инде. Машина алдым да, егетләргә бүләк итәргә дип, шуны алып бардым. Үземнең кичкенә генә колонканы алып бардым. Микрофоннар белән җырларга. Менә шул үземнең әманәтен без 4 направлениедә булдык. Харьковский, Запорожский, Луганский да булдык. И ниде, Донецкий да. Булды төрле моментлар инде без фотография төшәбез. Үзебез егетләр белән мин җырладым, концертны куйдым үзем, егетләргә сәламнар әйтеп, Татарстаннан, әниләреннән, тормыш иптәшләреннән, егетләр инде кайсы җылый, кайсы күңеле туган, кайсы шатлана, кайсы төрле мизгелләр күрдем инде янда. Һәм общий фотография төшкәндә арттан снарядлар чыга. Да, оттан снарядлар. Ну, миңа бит инде ул теге куркыныч все-таки. Мен бу нәрсә сәйер да не переживай. Монда һәркемне шул инде дип, вообще менә шундай бер. Мин инде аларга теләп әйтәм, исән сауына әйләнеп кайтыгыз, без сезне әйтәм, илләрегездә, туган якларыгызда көтәбез дип. Шулай әйттеләр, Ринат абый, Татарстан сарасында иң беренче тапкыр килүче шушы анда дип аталган точка прикосновения кадәр. Монда без
6 kilometrden Ukrayna tanıkları tıra уже. Şu Жолтый зонаға хәлі келдім мен, рахметлеріні білдірділер, енді тілеші білен Сава районларына бастанып електім мен. Шунда енді жігітлер, Ренат abi, возможно болса, тағын келәлі деп, мені сұрадылар. Ренат, мен метем келем жігітлер, біраз ішлерімді жайлıyım. Метем келем дедім. Келем барам, Алла тілесе тағын барам. Уже мені Мәскеулер шықтылар. Мәскеуден специальный группа бар екен, шулай гуманитарный помощь белән, специальный охраналар белән җирләре бар, микроавтобуслар белән, теге дроннарын татырган локационный әйберләр белән, менә шул Мәскәүләр белән Алла кушса, үш концертларны куеп, бераз тынычлангач, тагы барып килергә җыенам. Шул. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз булса, бераз гына вакыт калды. Бик аз гына. Исуадан соң әле сорау юктырмын. Бик авыр тема шунлыкта яшәү күрә. Да, Исуадан соң белмим. Анда башка төрле эмоциялар. Ничек кенә булмасын, без сезгә 7-8 октябрьдә буласы концертларыгызда уңышлар телибез һәм Бер генә әйтеп битәм, инде теге мин теге ничек дип әйтим. Тамашачы бит инде бу мен әйттем бит төрле чаклар булды. Начар чаклары да, батыр чаклары да. Тамашачы инде кай вакытта шундый не. Тамашачыда минем яраткан тамашачымда бер шик бар. Ренат Рахматуллин точно киләме дигән. Концертка точно киләме ул концерт буламы дигән шундый уй бар, фикер бар. Чөнки теге заманнарда булган вакытлар булды, кайбер концертларга килә алмаган вакытлар булды минем даже. Ну, авыру сәбәпләр булырга мөштәгесе. Ну, менә бу инде яңа тормышта, Алла кушса 7-8 октябрьдә гына түгел, бөтен концертта тамашачыга үземнең җырларымны бүләк итәргә обязательно киләм. Ренат абый, сез менә бүгенге пресс-конференциядә беренче мәртәбә Аллаһ сүзен искә алдыгыз. Минем шундый сорау бар, Ренат Рахматуллин дингә килдем әллә ул дигән. Ничек? Дингә килдем әллә дигән. Мин? Әйе. Юк. Юк, әле пока юк. Юк. Юк килеп мен. Ну, Аллаһ Тәгаләгә ышанам, бик каты ышанам. Миндә бар энергетик, мен кешеләрне ишеттем. Минем әнкәйдән калган шундый ни бар ул. Шундый арым дип әйтәләр миннән татарча, белмим, бездә мишәрләрдә арым диләр инде. Теге мин кул белән кешеләрне ишеттем. Мишәр ягы. Мин шунда утыручыларның кем нәрсә уйлаганын, нәрсә теләп утырганнарын да әйтеп биргән ул. Ну, яңа әйтмим, конечно, үземдә генә калам. Һәр кешенең күзенә генә карап алам мин. Шундай берләр бар, Динар белә. Авырулар ишеттем да. Үземнеке якыннарын, бу әйтә гәпшерен түгел инде. Кем белгән? Миңа бит 80 Болгардагы әбием, Фатыйма апа 88 yaşında Ринат улым, әле син мәчет арасыннан азан әйтәчәксең диде. Мен Фатыйма апа рәхмәт әйтәм, 88 yaşında хәл яшәткән, миңа рәхмәт әйтмә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйт. Ул сиңа шул хәтле гомер биргән дип миңа шулай әйттеләр бит. Шулай. Демәк, киләчәктә бәлки Ренат Рахматуллин аманда теге җырчы, популяр автор башкаручы түгел, Имам Хатип дигән. Алла кушса 12 түгел, Каушаров мәчетендә азан әйтергә насыйп булсын. Шифасы тисен дисәгез, тамашачыларны чакырабыз 7-8 Казан концертына. Уңышлар сезгә һәм 7-8 октябрь көннәрендә күрешербез дигән теләктә әлеге матбугат очрашуын тәмамлыйбыз. Һәм алга таба да очрашып торырга язсын. Амин. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә барыгызга рәхмәт. Килгәнегез өчен, хөрмәт иткәнегез өчен. Рәхмәт. Әйсән рәхмәт сезгә. Фото ясарга кирәк. Сораулар булса.